Да, сложный путь. Сейчас для всех нас очень сложно. Ну, мы победим! Победа за нами! Hürmet күтә. Шуның белән Азнакай шәһәрендә эшләп килүче җырлы язмышлар төркеменең концерты тәмамлана. Сезне концертны алып барды. Автор башкаручы 205 җыр авторы Ләйлә Кәримова.
elbette tağın bir soru bilen bitiremiz. Nerse de beytası kile. Jingüler bile koydunuz. Biz sizni kütüp alabız. Çünkü biz sizge ışanabız. Hazır neçe gitti konsertler sunum bilen bitiresin. Soğuk başı. Jingü beyramine